Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбир темалар турында. Чиратсыз иң мөһиме алдан язылусыз Чаллыда сәүдә үзәкләренең берсендә мобиль прививка пункты ачылды. 1 апрельдән балалар бакчаларында төркемнәрне туплау башлана. Ясли төркемнәрдә барысына да урын җитәрлекме? Татарстанда сәрим газы белән агулану очраклары күбәйде. Республикада күп фатирлы һәм шәхси йортларны тикшерү активлашты. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 47 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 7 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 15 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 18733 очрагы билгеле. Аларның 15354 терелгән, 11 узган тәүлектә. Чиратсыз иң мөһиме алдан язылусыз Чаллы сәүдә үзәкләренең берсендә мобиль прививка пункты ачылды. Теләгән һәр кеше көн саен 13 сәгатьтән 19 сәгатькә кадәр тере чират тәртибендә прививка ясата ала. Моның өчен үзең белән паспорт, СНИЛС һәм полис булырга тиеш. Толырак хәбәрчебез материалында. 11 комплекста урнашкан сәүдә үзәгендә мобиль прививка пункты ачылды. Эшнең беренче көнендә медиклар үзләре белән коронавирустан 20 доза вакцина алып килгән. Әгәр теләүчеләр саны арта икән, препаратларның саны да артачаклар дип аңлатты белгечләр. Перед вакцинацией обязательно делать осмотр терапевта. Выявляем противопоказания и если есть противопоказания, не вакцинируем, соответственно. Сәүдә үзәгендә вакцина алу өчен зур чиратлар күзәтелми. Бу әлеге шәһәрдәшләрнең мондый мөмкинлек турында белмәү белән бәйле. Я сюда не прививаться пришел. Я сюда пришел купить сахар. А тут девочка предложила, я и пошел привиться. Мы собрались поехать на юг. Вот я думаю, как говорится, чтобы не заболеть, вот нужно сделать. Поликлиники там нужно записываться, народу много. То есть быстрее, комфортнее? Конечно, да. И здесь народу поменьше. И как-то посвободнее. Пациентларга прививка ясатканнан соң, 3 атнадан соң икенче вакцинаны ясату өчен белешмәлек бирәләр. Аны шулай ук мобиль үзәктә яки шифаханәдә ясарга мөмкин. Шулай ук якын арада шәһәрдә тагын бер мобиль прививка пункты ачарга планлаштыралар. Чаллыдан тыш алар Казанда һәм Түбән Камада эшли башлаган. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Александр Кащеев, яңалыклар. 1 апрельдән балалар бакчаларында төркемнәрне туплау башлана. Чаллыда бакчаларга 14 мең бала чиратта тора. Ясли төркемнәрдә барысына да урын җитәрлекме икәнлеген безнең хәбәрчебез ачыклады. Быел 1 яшь ярымнан 3 яшькә кадәрге балалар өчен урыннар белән тәэмин итү 90%ка кадәр арткан, узган елда ул 70% булган. Комплектлау исә 1 сентябрьгә тиешле яшькә җиткән балалар арасыннан гамәлгә ашырыла. Основное комплектование мы планируем завершить в апреле месяце. В первую очередь будут направлены дети, достигшие 3 лет, далее группы детей от 2 до 3 лет и, конечно же, дальше уже малыши от года до 2 лет. Чиратта торучы балаларның барысы да бакчага барырга әзер дигән сүз түгел әле. Баш тартучылар урыннарын башка чаллыларга бирәләр. Күп кенә ата-аналар сабыйларын үзләре теләгән балалар бакчасына күчерергә өлгерү өчен мәктәпкәчә белем бирү бүлегенә гаризалар белән килә башлаган инде. У нас в детском саду не было ясельной группы маленьких, и им пришлось отдать в соседний комплекс. У меня дочка ходит в один сад, а сына мы, в общем, переехали. И вот поэтому хотим сына тоже к дочке перевести. У нас все хорошо, 3 ясельные группы. Это у нас 2-й ребенок, он у нас попадет в садик. Соңгы 3 елда 9 яңа балалар бакчасы төзелде. Быел тагын 3 мәктәпкәчә учреждение барлыкка киләчәк. Балалар бакчаларын комплектлау турында тулырак мәгълүматны мәктәпкәчә белем бирү бүлегендә чәршәмбе көненнән тыш көн саен 8-дән 12 сәгатькә кадәр алырга мөмкин. Дәүләт хезмәтләре порталында алдан язылырга кирәк. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Татарстанда сәрим газы белән агулану очракларының күбәюе күзәтелә. Моңа бәйле рәвештә республикада күп фатирлы һәм шәхси йортларны тикшерү активлашты. Безнең тикшерү төркеме гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре белән бергә Рябинушка бистәсендә рейдка чыкты. Тулырак алдагы материалыбызда.
Профилактик рейдлар доими рәвештә, әбісі планнан тыш үткәрелә. Рябинушка бистәсендә иске йортлар күп, халык мунча яга, шуңа күрә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре газ җайланмаларын гына түгел, ми җиһазларын да тикшерә. Шуны да искәртергә кирәк, бәхетсезлек очрагы март башында Тукай районының Новый бистәсендә булган иде. Фаҗигада 2 хатын-кыз вафат була, 40 яшьлек ирне хастаханәгә озаталар. Алар сәрем газы белән агуланган була. Мы обращаем внимание на газовые приборы, печное отопление, каким образом смонтировано, герметичность, соединение, утечки, размещение мебели, а также горючих предметов, на каком расстоянии от газовых приборов. Хотелось бы напомнить, что поврежденными газовыми отопительными приборами пользоваться запрещено. При расстановке мебели и других горючих метров должно быть не менее 0,2 метра по горизонтали и 0,7 метров по вертикали от газовых приборов. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һәм социаль хезмәткәрләр күп балалы гаиләләргә, ялгыз яшәүчеләргә һәм пенсионерларга аерым игътибар бирә. Рейдлар барышында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре турында искә төшерәләр һәм кагыйдә бозуларны күрсәтәләр. Андреевлар йортында барысы да тәртиптә, алар газ җиһазларын даими күзәтеп тора. Шланги вот недавно только меняли, потому что что-то это пахло газом. А так все нормально. Если что-то, мы вызываем. Если что-то, но так как газовый котел совершенно новый, он пока еще работает без ничего, без таких поломок. Автомат работает. Рейд Рябинушка бистәсе белән генә шикләнмәячәк. Якын арада гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре шәһәрнең башка районнарын да тикшерәчәк. Халыкка алар үз йортларына керү мөмкинлеген тәэмин итәргә тиеш дип искә төшерәләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 89-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Ерак көнчыгыш деликатеслары ортыннан чалларга җир читенә очарга кирәкми. Чалда тагын Камчатка ярларынан балык һәм уылдык сату күргәзмәсе эшли башлады. Зур ассортимент һәм кулай бәяләр һәркемне дә сөендерәчәк. Деликатесларны Green сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Пальчики оближьте. Очень нежная, вкусная, очень полезная рыбка. Уылдык һәм Камчатка балыгы мобиль ярминкәсе чаллы халкын сыйфатлы һәм табигый продукция белән сөендерүен дәвам итә. Бирдә балыкны бары тик яңа чималдан гына әзерлиләр. Шулай итеп продуктларда максималь файдалы матдәләр, шул исәптән омега-3 һәм омега-6 саклана. Аеруча Сөлейман балыгы төркеменнән чавыча популяр. Буквально в этот период 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами. Всем советуем. Очень вкусная, нежная рыбка. Очень хорошая икра, крупнозернистая, вкусная. Белая рыбица очень нежная, без единой косточки, очень вкусная. Кстати, повторно возвращается с этой рыбкой. Кижуч, корюшка, зубатка. Күргәзмәдә салкын, ас-тозлы һәм кайнар ысул белән ысланган барлыгы 30дан артык балык төре тәкъдим ителгән. Шулай ук бирдә витаминнар һәм минераллар дефицитын тулыландырырга сәләтле кызыл уылдык та сатып алырга мөмкин. Күп кенә шәһәрдәшләр инде Камчатка ярларынан диңгез деликатесларын тиешенчә бәяләргә өлгерде. Мне понравилось, второй раз пришел. Меня просто заинтересовало, там лосось, вот окунь вижу. Остальные как бы не понимают, тунец что ли это. Ну так нравится, да? Ну как вам на вкус? Очень вкусная, малосольная. Я вот купила то, что в бутерброды есть. Естественно, буду рекомендовать, кому рыба нравится. Чалда Камчатка ярларына балык һәм уылдык сату күргәзмәсе 21 мартка кадәр 30 комплекста Green сәүдә үзәгендә эшләячәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
С 15 по 21 марта долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», 1 этаж.